Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Қайырлы ерте, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Кайнар хит тапшыруы сезне мин Айсылу Габдинова сәламлим. Сіз 2018 елның беренче чыгарылышын карыйсыз. Яңа елның иң беренче кайнарунлыгын без сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәргә әзерем. Бүген сезне яңа җырчылар белән таныштырып, сезгә өр-яңа җырлар ишеттерербез. Бу җырлар ошармы, юкмы, моны сезнең тавышларыгыз күрсәтер. Эстрадабызны матур тавышлы, моңлы җырчылар белән байыткан күрше Башкортстан Республикасына ялкынлы Кайнар сәлам. Таныш булыгыз, тумышы белән Аскын районы Билгиш авылыннан булган егет Марат Шәйбәков. Авылда нигез буш тора. Быел барлык бер туганнар сөйләшеп, туган йортка кайтып, яңа елны шунда каршы алдык. Балачак хатирәләренә бирелеп, рәхәтләнеп, аралашып бәйрәм иттек. Иң кызыгы шунда, авылда бөтенләй телефон элемтәсе юк. Шуңа аеруча тыныч һәм рәхәт булды дип уртаклашты безнең белән җырчы. Кайнар хитта Марат беренче тапкыр катнаша. Аның Болгар радиосы аша яңгыраган "Яшәрмен синсез" исемле җырына бик күп тавышлары килде, бүген безнең эфирда премьера. Карыйбыз, танышабыз һәм ошаса тавыш бирергә онытмыйбыз. И телефоннарынан шалтыратканда тавыш бирү бушка. Киттек. Әллә нәрсә булды, җанга сагыш тулды, сөю чәчәкләрем сулдылар. Кышның ак карлары каплап араларны, җанга хәсрәт булып кундылар. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Оныт диюләрең, янып киюләрем, калса да бит ерак үткәнедә. Күрсәм ятлар белән, иштәм янам көем, күңелкәем һаман үртәлә. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яши алмас дидең, үзең миннән көлдөң, тормыш дәвам итә күрәмсең. Давылда сын алмас, җилләрдә тын алмас, йөрәк барын миндә беләсең. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен синсездә, динләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен үз юлым табармын.
Hürmetli тамашачылар, ел үзгәрсә дә, тавыш бирү тәртибе үзгәрмәде. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю и телефоннарыннан шалтырату бушка. Шулай катна дәвамында 5577 номерны SMS тавышлар юллый аласыз. Дәвам итәбез. Узып кеткен 2017 елда Болгар радиосының 5-нче алтын йолдыз милли музыка премиясын яулап, тәүге адымнар номинациясында җиңеп чыккан, максатына нык адымнар белән атлап баручы өметле яр җырчы Регина Тимербулатова янәдән безнең белән. Яшь кенә булса да, аның инде 3 альбомы бар. Һәм аңлашыла да, Регина кечкенәдән җырчы булырга хыялланган. Һәм үз-үзен хәтерләгәннән бирле гел җырлый. Уйлап кына карагыз, ул 5 яшендә үк музыка мәктәбенә укырга керә. Анан музыка көллияте хәзер менә югары профессиональ белем алыр өчен Казан консерваториясында укып йөри. Хәзер сезнең игътибарыгызга тәкъдим ителәчәк җыр "Таң атканда" дип атала. Бу җырга клипны җырчы җәй көне төшергән. Ләкин җәй төсле булмаганга, төшерүче төркем клипны берничә көн кояшлы көнне көтә-көтә төшергән. Иң шапматыр мизгелләрне алдагы 3 минутта күрерсез. Җәйләрне искә төшереп, хыялланып алыйк әле, ләкин артык моңланып китеп, тавыш биргә онытып җибәрмәгез. Киттек. Әтиседим, әкренәйтен шуның тавышын әзрәгәй. Башымда хатырыма карыйган кинаны. Әниеңне хәтерлисеңдер. Ого, бу мине вакта. Үлләм шушы кыска күлмәк белән чыгасың әллә? Ну, әни, нормально. Уллар биреп мине. Инде карыйнда бакина карарга бирсез. Беләм, сез элкән кеше. Рәҗитәсен килми. Әтисе. Ну все, чыгып тәбәсен шәшәм. Моны хәзер. Регина идеме? Әти, башлы яхшымы? Таң атканда баланарга сөйләдем серләремне. Балын чәчәкләре алый минем күңелләремне. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда апакларга моңнар булып уралдым. Шишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда елгаларда дулкын булып шауладым. Ярга бәрелгән дулкында изгеләнде җаннарым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән.
атқанда, ай батқанда көңіл яшәрә екен. Қабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атқанда, ай батқанда көңіл яшәрә екен. Қабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Қабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Sizleki mi? Hayır. Abısı? Hürmetli тамашачылар, таблицаға көз салып алайық әлі нәтижелер белән якыннан танышып үтик. Әлегә сез уянып бетмәгәнсез бугай. Регина Тимербулатова беренче урында, аңа 100дән артык тавыш килгән. Икенче урында Фәйрушиннар, өченче урында шулай лидерлар рәтендә Рамил Радымов. Ләкин барысы да сезнең кулда шалтыратыгыз һәм СМС тавышлар юллагыз. Бәйрәмнәре белән гыйнвар аеның беренче атнасы сизелмичә дә үтеп китеп бара. Шулай сизелмичә февраль да үтәчәк, анда инде яз. Кәйф тә бүтән, бөтен нәрсәгә караш та бүтән. Озак калмаган кышта вакытны бушка уздырмыйк, яраткан җырларыгыз яки җырчыларыгыз өчен тавыш бирик. Дәвам итәбез. Яңа ел төнен Салават Фәтхетдинов гаиләсе белән каршы алган Разил Камалов һәм Рафина Ганиуллина яңа башланып киткән елга бик зур өметләр баглый. Чөнки Салават Зәкиевич оештырган лотереяда Рафина символик көмеш тәңкә аткан. Әлбәттә, көтелмәгән бүләк яшьләргә канатлар үстергән. Инде Койнар хитта сезнең сорауларыгыз буенча кабат ялгыз хатын исемле җыр катнаша. Исегезгә төшерәбез, клип шуның белән үзенчәлекле, анда җырчының 4 бер туган сеңлесе һәм газиз әнисе Зөлфия катнаша. Җырның эчтәлеге исә Рафинәнең әнисенең тормыш юлын чагылдыра. Күп сынаулар үтеп тә көчле рухлы булып кала белүче хатын-кызның язмышы берәүне дә битараф калдыра алмый. Яшьләр өчен гомумән гыйбрәт һәм үрнәк була ала. Җырны рекламадан соң тыңларбыз. Кайнар хит, кайнар хит, Болгар радиосында.
Яңа елга аш үрәнҗүләрне һич тә килми алып китәсем. Күңел өмет итә алгы елда тик куаныч кына көтәсен. Яңа елда бар да бик тә яхшы, матур булыр төсле тоела. Үткән елның борчу мәшәкате иске елда калып җуела. Чыннан да, кадерле дуслар, үткән ел сезнең өчен катлаулы булган булса да, бар авырлыклар иске елда калсын иде. Яңа елга яңа өметләр баглыйк. 2018дә бәхет, акча, мәхәббәт, сәламәтлек ташып торсын. Барыгызга да иң изге, иң җылы теләкләр телим. Сез дә безнең башкаручыларга үз котлауларыгызны, теләкләрегезне тавышлар аша җиткерә аласыз. Шалтыратыгыз 5577 номерына SMS тавышлар юллагыз. Чираттагы катнашучылар белән артык таныштырып туру кирәкми. Чөнки алар сезгә бик яхшы таныш. Гыйнвар айынлыгында кабат актив матур гаилә пары Зинера һәм Ризат Рамазановлар безне матур дәртле җырлары белән сөендереп торачак. Иң көтелмәгән бүләк һәм вакыйга дип алар гомумән яңа елның килеп җитүен атады. Әле яңа гына Сабан туй мәйданнарын гөрләтеп йөридек, инде кыш җитеп яңа елларга аяк басканбыз дип шаккатып торды Ризат. Әйе, күп эшләсәң, күп нәрсәне абайламый да каласың шул. Шуңа бераз тын алып, дөньяның матурлыгына, гүзәллегенә игътибар итеп ял итәргә дә онытмаска кирәк. Яңа елны Рамазановлар Зинераның туган ягы Башкортстанда каршы алган. Кода-кодагыйлары рәхәтләнеп, бәйрәм иткән, гармуннарда уйнап, җырлап, бейеп, күңел ачкан. Инде елда шулай күңелле, тату имен үссен. Рамазановлар җырның коды 173.
Ихтибар. 17 февральда пирамидада 2018 елның бірінші зоры тамашасы болашақ. Уйланырға, елмайырға, бүйірге, қушылып жырларға мәжбүр еткен түрлі юларының популяр жырлары һәм жырчылары Бұлға радиосы хитлары концертында. Қатнашалар Венера Ганиева, Зейнеп Фәрқетдинова, Зөфәр Билалов, Зөһрә Шәрифуллина, Искәндәр Биктахиров, Зөфәр Хайретдинов һәм башқалар. Билетлар инде сатуда. Біз қайнар ундықны барылауыны дәвам етәбіз. Һәм ихтибарығызға тағым бір жырлы ғойлә дуэті тәқдим етәбіз. Соңғы вақытларда мындай союзлары популярлашып кетті, һәм сізнің тарафтан бик жылы қабыл етілі. Инде бұл мұңлы һәм талантлы дуэтны да сіз үз итәрсіз деп ышанасы келі. Гүлназ һәм Марат Фәйрушиннар, сізнің ихтибарығызға оларының Соллар исемлі жыры. Оның коды 174 тыңлайбыз. Ulaşmışa yaşlığım, aşı beynin işigin. Utarıp mana sallarga, gitti elle koylarga. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar köbük, gireylenip baytamaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz. Kış etmişe su tuğmaz, sallar tutalıp durmaz. Jil yarakka uzatır, mine günler yuvatır. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz. Basıp tüke yaralarga, qarimaqqan sularga. Yaşlığımani buldu, sallar bilen yuvaldı. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz. Sallar suda batmaz, yaşlığını talamaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz. Sayrar kışlar köbük, kireylenip qaytmaz.
кішіні қызғанырға ярамай. Қызғану кішінің ішке ғырурлығын жимірі, қызғану кішіні кемсіте мәсқарайды. Кішіні бар тек яратырға ғана керек деген фикір айтар Әзіл Валиев. Биктірі сөзлер. Әлбәтті, әр бір жон иесіне мәхәббәт керек. Мәхәббәт кішіні яшәтә, тұрмышны емлендірі. Біздің хит-парадта қатнашушылар да сізнің мәхәббәтке мұқтаж. Олар оны сізнің тауышлар аша сезе ала. Әйдегі сөзлерін бір яратып көрсәтейік әлі. Әлбәтті телефонларны қолға алып. Ойнар хитнің тоғым бір талантлы, мұңлы тауышлы қатнашушысы Лизиле көплерге таныш. Шолы қызы инде көптен татар эстрадасында қойны. Яңа ел түнін жүріші бірінші орында шығыш ясап, іште сәхнеде уздырған. Әмне сағат 12-ні сұққанда, ол ижат түркімі білен юлда Шираттағы ноқтаға барған болған. Ежілер бір шешек кибіт янында туқтап, газлы суаттырғанар да бір-бірлерін яңа ел білен құтлап, юлға қозғалған. Міне шындай актив түн. Бойда Қойнарунлық исімлігіне білсәң еді жыры кірді. Клип түшірген жырда жүршінің өзінің де көңілі толып, соғышланып үйре тұрған шағы болған. Шуңа ол клипта рәхатленіп, ихластан елаған. Қолғанын өзіңіз көрірсіз. Білсәң еді, сен қаяшы келер күні, менің үшін айылдазы сихыр етіні. Білсәң еді, нешек сеңа юяр ханым, сағынғаным, мұңынар болып саралғаным. Білсәң еді, сен ясырдан азлы шәшек. Білсәң еді, сенсіз жоқтар yok келешек. Білсәң еді, нұрын сүрпе қарашларың. Білсәң еді, білсәң еді, сен ясырдан азлы шәшек. Білсәң еді, сенсіз жоқтар yok келешек. Білсәң еді, нұрын сүрпе қарашларың. Білсәң еді, сені шашып яратқанны. Білсәң еді, білсәң еді, тұрмышыма тек сен керек. Сенелер yok, болсалар да олар сирек. Білсәң еді, янғанымда дегенімді, сымағына сөйлер едім сірлерімді. Білсәң еді, сен ясылардан озлы шәшек. Білсәң еді, сенсіз жоқтар yok келешек. Білсәң еді, нұрын сүрпе қарашларың. Білсәң еді, білсәң еді, сен ясылардан озлы шәшек. Білсәң еді, сенсіз жоқтар yok келешек. Білсәң еді, нұрын сүрпе қарашларың. Білсәң еді, сені шашып яратқанны. Білсәң еді. Білсәң еді, тек сен deyip dipte yürek. Gütem seni, gözlerini yılgadı ben. Bilsəng idi, yoxsun qanlar nişliken. Uylarımda, xiyalımda tek sen erken. Bilsəng idi, sen yazlardan azı
şaşak bilsen ide bilsen ide nurun serpi karışları bilsen ide seni şaşıp yaratkanını bilsen ide. Илзиле башкаруында жырны тыңлап уздык. Һәм шунысы шатландыра. Сез жыр барышында уяндыгыз булса кирәк. Чөнки тавышлар артып тора. Алга таба да темпларны киметмәсәгез иде. Башкаручылар өчен сезнең тавышларыгыз бик мөһим. Күз алдына китерәсезме? Һәр арткан тавышны күреп, яраткан башкаручыгыз куана, шатлана, илһамлана. Илһамлангач, әлбәттә, яңа хитлар иҗат итәсе килә башлый. Чөнки сез безне яратмасагыз, без дә булмыйбыз, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең җылы мөнәсәбәтне сизеп, мәхәббәтегезне тоеп, без хозурланабыз, канатланабыз. Безне игътибарыгыздан мәхрүм итмәгез. Җырларны тыңлагыз, тавышлар югагыз. Эстрадага 16 яшеннән килеп кергән Казан кызы Диана Тәҗетдинова үзе турында мин иң текә мишәрләрнең берсе дип әйтергә яратам. Һәм бу да ул безнең кайнар хит унлыгында. Ялгыз түгел, парлы түгел җырның клибына сценарийны Диана үзе язган. Бу башка сыймаслык идеяны режиссеры Роман Шишкин тормышка ашырган. Минем бик тә суда клип төшерәсем килде. Җәйнең иң кызу көннәрен көтеп алдык та шундык дип сөйләде ул безгә. Соңгы 7-8 елда яңа елны өйдә каршылауны күз алдына да китерә алмаган җырчы 2018 елны да эштә каршы алган. Халык сынамышы буенча елны да Диана эштә, иҗатта, сәхнәдә уздырачак. Уңышлар һәм югары үрләр телибез аңа. Минем алдымда инде сынаулар куярсың тагын күңел түренедә ниләр ятканын ничек итеп беләр аңлатыйм җаным ялгыз да түгел барлы да түгел хисләр булса да мәхәббәт түгел юллар бер булса да уйлар аерылса да атлар без мени шулай икәүгә ялгыз да түгел парлы да түгел
Бүгін біз сізні яңа онлық, яңа жыршылар білен таныштырабыз. 2018-де бәлки ол ел ашышы болыр, бәлки Мақсатжан жыршы номинациясын алайық болыр, бәлки ярай вақыт көрсәтір. Таныш болығыз тұмышы білен мөслим яқларынан болған Рөстем Ғилфанов. Ұзақ еллар Татарстан фольклор дәулет ансамблінде эшлей. Яратқан ансамблі білен Татарстанға қайтып кірген әріне бірнеше генә күн. Түркім бір айдан артық ғайрап әмірліклерінде гастроллерде болып қайтты. Бұл соңғы вақытлардағы ең ұзақ гастроллер болды деп сөйледі ол бізге. Әйінді яңа елға ең күтілмеген бүлек Рөстемнің туған күнінде президентіміз Рөстем Нұрғалиевичнің Ғилфановқа Татарстанның ат қазанған артисті исемін берге деген әмірге қол қойуы. Әлбәтте, бұл мақтаулы исім білән біріншілерден болып құтылыбыз. Һәм Қойнар хит проектында да уңыш қазаныр деп күтәбіз. Сіз оңайынан ғинвар ойында Рөстем Ғилфанов тамашашыларға «Құшлар тынды» исемлі бик мұлы матур жыр тәқдим етті. Туған яғында түшірілген клип уңыш кетірмей қалмас. Тыңлайбыз. Kuşlar tındı urman oyğa şomadı Tuğdağanday buladı ağama su Gözlerime baktım yürekke otu yaktım Bulup gitti şunu da baş gözden yaşımı tanıdı Unutkanımın şunu da barısını da Kirpik sirpip gözüm aşıkanı şakta Seni yol gidegine de karşımda
Hürmetli тамашачылар, тоғын бір қот нәтижелерге көз салып алайық, әлі ненде өзгерішлер бар екен. Біздің лидеріміз олышынған Ринат Мұрадымов, оның жонатарлары активлашқан. Екінші орында 1000-нен артық тауышлары жиып Фейрушинар, үшінші орында Рүстем Ғилфанов. Диана Тәжиддинова ижатын яратушылар активырақ болығыз, башқарушыларға сіздің иқтибарығыз керек. Ләкин ярыш дәвам ете, нәтижелер өзгәріп тұра барсы да сіздің құларда. Яңа ел бейрамнары өтіп кетті, шын-шынлап яңа елға аяқ бастық. Ләкин ел өзгәрсе де, ойнар хит тапшыруының қағидалары өзгәрмәді. Шулай яратқан жырығыз яки жыршығыз үшін үй телефонларынан һәм кәрәтлі телефонлардан шолтыратып яки SMS юллап тауыш бере аласыз. Бу елда да жырның қойсы басқышта болуы сізден тұра. Ойнар хитта профессионал білімлі башқарушыларының қатнашуы белән біз әлбәттә ғорурланабыз. Тоғын бір еш талант бик көп конкурсларда қатнашып, юғары үрлер яулаган жыршы белән Татарстан халқын да таныштырга вакыт җиткәндер. Мұңаршел үлгіл ұқып қына үрген. Әухадиф исемдегі музыка күліеті Қазан консерваториясы дипломларына ябылған Рамил Мұрадымов ол. Білімі бойынша жыршығына түгіл хармейстер. Узған елі Россия каналларының бірсінде уздырылған жыр конкурсында популяр жыршы Валерий Меладзе құласында шығыш ясап, Россия тамашачысы мәхәбәтін еуларға әлгірген бегет. Мындай тавыш мөмкинлекләре, максатчанлык, хезмәтне яратуы әлбәттә аңа тагын да зур уңыш китерәчәгенә без һич шикләнмибез. Койнар хит тамашачысы тиешенчә бәяләрме? Моны хәзер күрербез. Selamlar bular Siningde yarsu көңілің Ұлы шатлыға толар Бұлы күні сайрағандай Көңілім гүлләріне Бізді сүйінде көшкен Сандуғаш тілеріне Бұлы күніп сайрағандай
Минем үшін яңа елға иң шәп бүләк біләсізме нәрсе? Чемодан. Шуңа матур күлмәкләремне, кояш күзлекләре, эшләпәләремне тутырып, берәр атнаға китәсе идем. Шулай дип күп кенә хатын-кыз уйдыр. Койнар хитта катнашучы Зифа буйлы, моңлы тавышлы Мәскәү җырчысы Дилия Әхмәтшинага да кадерле яраткан кешесе чемодан бүләк иткән. Гастрольләргә йөргән менә дигән бүләк дип әйтеп салмасынмы? Артист кеше гел юлда шу ял турында уйларга вакыты юк. Үзем дә юлдан төнлә генә кайттым. Ярый, сүз хәзер минем хакта түгел, Дилиянең яңа җыры турында. Өр яңа җырның исеме Сөярмен дип атала. Клибын исә Мәскәүдә төшергәннәр. Режиссер Айдар Габдрахманов уйлаганча, иртәнге сәгать 4-5ләр тирәсендә буш юлларда Дилия яраткан машинасында җилдерткән. Клипның эчтәлеген башыннан ахырына кадәр Дилия үзе уйлаган. Нәтиҗәсе сезнең каршыгызда ошаса тавыш бирергә онытмагыз. Hislerinni ko'ngilin yoratsa o'zimsiz bir mezgilday qisqa umrlarni sevmay yashovlaring negisiz. Aldama jonimni, aldama yurakni, to'yasin bit suyib, suyib, suyib. Tepkinim menda, xatolamam jonim, senigina suyib, suyib, suyib. Yasharman, senigina suyarman, senigina suyarman. Suyarman, senigina suyarman, senigina suyarman. Beyleming o suyuq hislaringni dag'iyshi yurak yorasın. Ko'ngilingda bo'lgan muhabbating bor tek sir bo'lib qolmasin. Aldama jonimni, aldama yurakni, to'yasin bit suyib, suyib, suyib. Tepkinim menda, xatolamam jonim, senigina suyib, suyib, suyib. Yasharman, senigina suyarman, senigina suyarman. Suyarman, senigina suyarman, senigina Хөрмәтле тамашачылар, 2018нең яңа 10 хитын тыңлап уздык һәм тавыш бирүне туктатабыз. Тапшыруның кульминациясына килеп җиттек. Җиңүчене ачыклар вакыт. Аннан алда рекламаны карабызык. Кайнар хит, Болгар радиосында. Хөрмәтле тамашачылар, бу атнаның 10 кайнар хитын тыңлап уздык. Алар арасында иң тавышны Рамиль Мурадымов җыйды. Котлыйбыз. Икенче атнада нәтиҗәләр нинди булыр, моны бары тик сез хәл итәсез, дуслар. Исегезгә төшерәм, яраткан җырларыгыз өчен атна дәвамында 5177 номерына SMS тавышлар да юллый аласыз. Сезне яңа еллар белән котлап, сезгә дөньядагы иң матур теләкләрне теләп, мин Айсылу Габдинова бүгенгә сезнең белән саубулашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит, кайнар